Агрофирмаларда техосмотр уздыру вакыт җитте. Техосмотр нәрсә өчен кирәк? Техосмотрга әзерләнгән техника, төзек булып әзерләнгән техника язгы кыр эшләрен вакытында яхшы итеп башкарып чыгару һәм техниканы төзек хәлдә ел дәверендә эксплуатация ясау, кешенең сәламәтлегенә зыян китермичә эшләрне башкару өчен кирәк. Шәхси хуҗалыклар буенча графиклар үткәрелә, алар май аенда, июнь башында узалар. Безнең агрофирмаларда инженерлар бар, механиклар бар, җитәкчеләр бар. Алар ничектер күпме дәрәҗәдә техниканың эксплуатациядә катнашуын контрольлиләр. Частный хуҗалыкларда безнең бернинди дә контроль юк дип әйтергә кирәк. Кешенең үзеннән генә тора. Узган техникага техосмотр талоннары бирәбез. Техосмотр талоны булмаган кешегә юлда йөрергә ярамый.